Җәй көне табигать якты төсләргә, төрле авазларга күмелә. Ул авазлар арасында син кошлар сайравын, яфраклар кыштырдавын ишетәсеңдер. Ә шикерткә сайравын ишеткәнең бармы? Бүгенге видеобыз нәкъ менә бу бөҗәк турында. Безнең планетада яшәүче шикерткәләрнең 7000-гә якын төре бар. Алар Антарктидадан кала бар континентта да яши. Шикерткәләр яшел яисә көрән төстә була. Бу алар өчен менә дигән маскировка. Аларны куе озын чирәмдә күрүе дә бик кыен. Шикерткәләрнең арткы тәпиләре бик көчле һәм озын. Алар ярдәмендә бу бөҗәк бик ерак араларга сикерә ала. Шикерткәләр үз гәүдә озынлыкларыннан 40 тапкыр зуррак араларга сикерергә сәләтле. Мәсәлән, Малайзиядә 25 сантиметр озынлыктагы шикерткә яши. Ул 5 метрга сикерә ала. Әгәр дә без, кешеләр, шикерткәләр кебек шәп сикерә алсак, зур бер футбол мәйданының бер башыннан икенче башына сикереп үтә алыр идек. Шикерткә бик үзенчәлекле бөҗәк. Аның ишетү әгъзалары тәпиләрендә урнашкан. Ә менә күзләре бишәү. Ике зур күзе безгә күренеп тора, ә алар арасында урнашкан 3 кечкенә күзе күренми. Ә тагын шикерткәләрнең канатлары бар. Алар бу бөҗәккә очу өчен кирәк. Ә тагын канатлар сайрау өчен дә менә дигән. Син беләсеңме? Ата шикерткәләр генә сайрый белә. Төрле шикерткәләр төрле авазлар чыгарырга сәләтле. Кайбер шикерткәләр виноград яфраклары, чәчәкләр һәм бөреләр, чәй, цитруслы үсемлекләр белән туклана. Икенчеләре вак бөҗәкләрне, чебен, вак күбәләк һәм кортларны ашый. Җәй көне ана шикерткә җиргә 70-тән 100-гә кадәр күкәй сала. Яз көне алардан аркаларында көрән яисә кара төстәге сызык булган яшел кортлар чыга. Илебездә яшел шикерткә киң таралган. Аны степная дыбка, дала бишеге дип атыйлар. Аның тәне 6-8 сантиметр озынлыкта. Ул саранча, кыңгыз, ий шикерткәсе кандала белән туклана. Корбаннарын алгы тәпиләре ярдәмендә тота. Шикерткәләр бер яктан зарарлы, икенче яктан файдалы бөҗәкләр. Шикерткәләр көтүе зур бер арыш, бодай яисә кукуруз басуын ашап бетерергә мөмкин. Шул ук вакытта шикерткә зарарлы бөҗәкләр белән дә туклана һәм бакча кырларны алардан саклап кала икән.